Гадәттәгечә Казан саммит форумы хәләл индустриясе күргәзмәсе белән башланып китте. Анда катнашучыларны республика президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Киләчәктә хәләл ашамлыклар җитештерүдә актив хезмәттәшлек итәргә чакырды. Көнчыгыш һәм ислам мәдәнияте нечкәлекләре һәр экспозицияның вак детальләрендә күренә. Бер урында төрек көйләре яңгыраганда, икенчесендә кунакларны тәм-томнар, эчемлекләр белән сыйлыйлар. Көнчыгыш кунакчылыгына берәү дә битараф түгел. Наливаем воду немножко, а потом добавим турецкий кофе. А потом немножко надо сгорит и все. Хәләл ашамлыклар күргәзмәсе масштаблылыгы белән сокландыра. 10 000 квадрат метрлы мәйданда чит ил җитештерүчеләре дә, үзебезнекеләр дә үз ашамлыкларын тәкъдим итте. Дөньяның 65 иленнән килгән кунаклар барысында игътибар белән күзәтте. Форум ислам дөньясы белән яңа элемтәләр урнаштыру өчен уңышлы бизнес-платформа булды. Быел ул Россия ислам дөньясы, Казан саммит халыкара икътисади форумы һәм Идел буе Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүенең 1100 еллыгына багышланды. Выставка направлена на популяризацию халяльной индустрии в России, демонстрацию потенциала халяльного сегмента экономики, представление возможности презентовать продукцию потенциальных покупателям и партнерам. Казан саммит кысаларында беренче тапкыр бөтен дөнья халяль орд, халяль дей көне уза. Ачылыш тантанасында эстафета ачкычын Рөстәм Миңнехановка Көньяк Африка Республикасы делегациясе тапшырды. Хәләл ашамлыклар алмашу буенча хезмәттәшлек мәсьәләләре пленар сессия утырышында җентекләп тикшерелде. Айзилә Батырханова, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.